Исәнмесез, эфирда аңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә яңа ветеринария үзәге ачылды. Авыллар төзекләндерү дәвам итә. Ознакайда көзге ярминкәләр старт алды. Калабызда ветеринария үзәге ачылды. Ул Әлмәт ветеринария берләшмәсенә карый. Аның төзелеше Татнефть гранты ярдәмендә мөмкин булды. Үзәк ачылу тантанасында Рәдифә Нугманова булып кайтты. Ветеринария үзәген ачу тантанасында район башлыгы Тимур Нугманов, Татнефть компаниясе генераль директор урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Республика министрлар кабинетының баш ветеринария дәресе начальник урынбасары Илдар Нугманов катнашты. Кунаклар үз чыгышларында үзәкнең кирәклеген һәм күптән көтелгәнлеген ассызыклады. Бинаны булдыруда көч түккән төзүчеләре һәм ветеринария берләшмәсе белгечләренә бүләкләр тапшырдылар. Үзәк Татнефть компаниясе гранты хисабына ремонтланган һәм җиһазландырылган 4 блоктан тора. Хайваннарны кабул итү һәм карау, ординатор, операциядән соң транспортны юу һәм дезинфекциялау өчен бүлмәләр. Мондый үзәк Татарстанда бердәнбер. Биредә хуҗалы яки хуҗасыз этмәчләрен алып килеп, кирәкле операцияларны ясарга, шул вакытта тиз арада тикшерү узарга мөмкинлек тудырылган. Мисал өчен, менә бу аппаратта мал-туарның бәүл һәм кан анализларын экспресс рәвештә ясарга була. Белгечләр сүзләре буенча биредә кечкенә йорт хайваннарына зур хезмәт күрсәтеләчәк. Операциyaдан соң хайваннарны дәвалап бетерү өчен махсус шитлекләр белән җиһазландырылган бүлмәдә бар. Блокта зарарсызландыру өчен яктырту, җылыту, вентиляция һәм ультрафиолет лампалар куелган. Наш ушундый центрлар өчен бик зур рәхмәт Татнефть компанияларына, Наиль Уфадовичка бик зур рәхмәт. И киләчәктә дә инде наш ушы безнең темалар буенча, әгәр дә инде шундый же грантлар булса, без бик канәгать, шат булырбыз. Биредә шәхси йортларда асралучы этләрне стерильләштерү мөмкинлеге дә булачак. Аның өчен я ветеринария берләшмәсенә, я торак департаментына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ветеринария үзәге геофизический урамы 15-Б адресы буенча урнашкан. Рәдифә Нугманова, Набир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ветеринария үзәге хакында район башлыгы Тимур Нугманов үзенең ВКонтакте шелтәрендәге туры эфирында да сөйләп үтте. Үзәкнең җәмгыять өчен зур өстенлеге бар. Ул сукбай этләрне стерильләштерергә ярдәм итәчәк. Операциядән соң хайваннарны бераз шунда тотканнан соң приют яки хуҗаларына кайтарырга мөмкин булачак. Моннан тыш традицион очрашуда башлык калабызда булган башка үзгәрешләр хакында да фикер алышты. Добрый день, дорогие альметьевцы. Начинаем эфир. Эфир башында Тимур Нугманов коронавируска каршы вакцинация хакында сүз кузгатты. Прививканы авырмас өчен генә түгел, вирусны башкаларга йоктырмас өчен дә ясарга кирәклегенә басым ясады ул. Әлмәтле Камил Галләмов һәм Булат Кирамов яшь профессионалы 10-нчы милләт чемпионат финалында виртуаль һәм өстәмә чынбарлыкны эшләү компетенциясе буенча 2нче урынны яулаган. Моннан тыш шул ук номинациядә юниорлар арасында Тимур Мутахиров һәм Даша Дятлова медаль яулаган. Башлык аларның җиңүләре белән котлады. Алар кванториумда тьюторлар Эмиль Халилов һәм Николай Пьянцин шөгыльләнә. 17 сентябрьдә 12 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр яшьләр үзәгендә Сакчыл Әлмәт экофестивале узачак. Шәһәр халкы һәм кунакларны концерт, кызыклы күңелләшү программасы, мастер-класслар, балалар өчен аттракционнар, сәүдә нукталары көтә. Фестивальдә һәркем макулатура, иске оргтехника, батареялар, таш щеткалары, пластик шешәләр, бөкеләр тапшыра ала. Шулай ук шәһәр китапханәләрендә китапларга икенче тормыш бүләк итү мөмкинлеге дә булачак. Биредә бәхет артыннан йөгерүдә катнашкан һәм беләзек алган укучылар ким дигәндә 3 килограмм макулатура тапшырып, 2 беләзекләрен бүләкләргә алыштыра алачак. Сүз уңаеннан Пологин вакытында Әлмәтлеләр шәһәр су саклагычында 500 килограммнан артык чүп чарҗыган. Башлыкның эфир кунагы булып Нур яшьләргә психология ярдәм үзәге мөдире Эльвира Чирикова чыгыш ясады. Ул үзәкнең эш юнәлеше буенча сөйләде. Әлеге үзәк хакында тулырак безнең алдагы чыгарылышларда карый алачаксыз. Шәһәр көннән-көн матурая, яңа төсләр белән ачыла. Әлмәттә Татнефть инициативасы белән алтын алмалар турында әкиятләр арт программасы кысаларында тагын бер яңа мурал пәйда булды. Автовокзал янындагы дивар картинага әверелде. Автор 1981 елда Том Сойер һәм Геккельбери Финның «Маҗаралары» фильмыннан Том Сойер стенасы ясарга теләве белән уртаклашты. Анда Том койма буй. Бу муралда шулай ук ясала. Юкка гына бу муралны вокзал янында ясарга уйламаганнар. Монда рәссам озак аерылып торганнан соң ике кешенең кочаклашканын күрсәтә. Мурал авторы Наталья Пастухова Әлмәткә беренче тапкыр гына килми. Аның эше белән инде күпләр таныш. Төзүчеләр проспектында үстерү муралы аның хезмәте. Ә монда ул шәһәр турында үз фикерен калдырырга тели. Тут собираются сюжеты про
Мои личные. Монда әлмәт турында шәхсән тәсирләрем һәм сентябрь айы турында тәсирләрем җыелган. Мин фатирда яшим. Тәрәзәдән карыйм, анда алма коелган алмагач, алар монда да бар. Җәй бетә, әмма табигать безгә үз бүләкләрен калдыра. Бу җылы тәсирләремне сурәтләргә теләдем. Лето на исходе, но оно нас щедро одаривает всем этим, всеми своими дарами. Мурал булдыру өчен рәссам дусларын чакыра. Аңа шулай ук гадәти үтеп баручылар да кушыла. Эскизны һәркем, хәтта рәсем ясый белмәгән кеше дә буй алсын өчен ясадым ди автор. Мәсәлән, Руслан монда әнисе белән килгән. Әле кечкенә булса да зур өлешен керткән. Ну, я рисовал кота черным цветом. Рисовал там. И сейчас тут рисую. Я макаю валик в краску и начинаю красить. Әлмәттә проектны 5 ел дәвамында тормышка ашыралар. Ул 2023 елның язында тәмамланачак. Алия Байрамалова, Милена Валиева, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Агымдагы елда Татарстанда социаль мәдәни объектларны төзү һәм капиталь ремонтлау буенча 4 дистәдән артык программа гамәлгә ашырыла. Гомумән алганда быел төзүчеләр 2 миллион 755 мең квадрат метр торак тапшырырга тиеш. Капиталь төзекләндерү 769 күп фатирлы йортка кагылырга тиеш. Милли проект кысаларында белем бирү, сәламәтлек саклау һәм мәдәни учреждениеләр төзелеше һәм ремонты бара. Авыл территорияләрен комплекслы үстерү чаралары кысаларында 16 объект буенча эшләр тәмамланырга тиеш дип хәбәр итәләр рәсми ведомстволарда. Әлмәт районы авылларында да яңарту эшләре ярый суык алга киткән. Югары мактамада соңгы берничә елда башкарылган эшне безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Югары Мактама авылы калабызга терәлеп үк тора диярлек. Бүген биредә 500-дән артык гаилә яши. Авыл халкы да уңайлыкларга күптән күнеккән инде. Шуңа да биредә көн саен яшәү шартларын яхшырту өстендә эшләргә тырышалар. Газ кертү программасының дәвамыннан тыш авылда 2 ел рәттән инде су линияләрен тулысынча алыштыру өстендә эш башкарыла. Безнең хәзерге вакытта әле үзебезнең яман кый дигән чишмәдән су кәшәйттәбез инде бөтен авылга. Но аның уже суы җитми башлады. Чөнки элегрәк булган 2 урамда гына су кертелгән иде. Менә хәзер уже безнең 12 урам, бөтен урамнарда да менә соңгы урамнарга су линиясын сузу өстендә эшләп хәзерге вакытта эш бара. Бу эш Татнефть компаниясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Хәзер югары Мактама халкы әлмәтлеләр кебек үк кама суын эчәчәк. Мәктәп һәм балалар бакчасы инде яңа линиягә тоташтырылган. Кайсы мәктәпне генә алсак та, ул үзенең җирлеге авыл халкы җитәкчеләреннән башка яши алмый. Бездә үзебезнең авыл җирлеге җитәкчеләр ярдәмен тоеп яшибез, эшлибез һәм алга яңа планнар корабыз. Мәктәптәге үзгәрешләр белән дә авыл халкы нефтьчеләргә рәхмәтле. Биредә алар уку йортының түбәсен алыштырган, пластик тәрәзәләр куйган, сыйныф һәм коридорларга яңа линолеум җәйгән. Ә менә ашханәдәге күркәм үзгәрешләр республика программасы нәтиҗәсендә мөмкин булган. Бүген укучылар иркен, яхшы ашханәдә, яңа җиһазларда пешерелгән тәмле ризыклар белән туклана. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланып китте. Чын-чынлап бәйрәм төсе алган ярминкәне ачу тантанасында район башлыгы Марсель Шәйдуллин, социаль мәсьәләләр буенча район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев, район советы аппараты җитәкчесе Айдар Хәлиуллин да катнашты. Азнакай халкы ярминкәләргә йөрергә ярата. Монда продукция кыйммәт түгел, экологик яктан чиста, сыйфатлы. Азнакай җирлегендә 2022 елның көзге ярминкәләренә старт бирелде. Биредә җаның ни теле шул бар. Кемгә пешән, салам кирәк. Әгәр дә Азнакай ярминкәсенә киләләр икән, буш кайтып китмәячәкләр. Бәрәңге, кишер, кәбестә, җиләк җимеш, балы да, ите дә югары сыйфатлы. Фермерлар, эшмәкәрләр гади халык үз хуҗалыкларында җитештерелгән продукцияны тәкъдим итә. Үзебезнең халык өчен шат, менә шушы матур ярминкәләр үткәреп. Менә шулай язда шулай булса, менә администрацияләр безне поддержать итә икән, шатланып чыгабыз. Буларттар үстердек быел, сатабыз 650 килосы. 150 алган ек, менә суеп сатабыз. Елда ярмарка, 7 ел чыгабыз инде ярмаркаларга. Сәпәй авыл җирлегендә үстерелгән барлык продукцияны алып килдек, сельхозпродукцияны. Монда инде сөттә, соленье, варенье барсы да бар. Ярминкәгә җыйналган азнакайлыларны район башлыгы Марсель Шәйдуллин сәламләп, мул тормыш, иминлек теләде. Бик яхшы продукция, натуральная продукция,
сыйфатлы продукция, рәхмәт авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә. Шулай тырышып алар җәй буе эшләделәр, үстерделәр, яшелчәләр дә бик күп, хәзер инде бәрәңге дә кирәк, кәбестә дә кирәк, кишер, чөгендер, алар барысы да халыкка кирәкле. Үзебезнең продукция, Автөбә бистәсендә дә шундый ук ярминкә, Азнакайда да. Күрә барыгызны тәбрик итәм, котлыйм, бәйрәм белән, хөрмәтле Азнакайлар. Мәдәният йорты артистлары азнакайлыларга күңелле чыгышларын бүләк иттеләр. Мондый ярминкәләр алга таба һәр атнаның шимбә көнендә Азнакайда һәм Актүбә бистәсендә оештырылачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.